Кукмара шәһәренең Каңгырау балалар бакчасында мәктәпкәчә белем бирү оешмалары педагоглары өчен мәктәпкәчә яшьтәге балаларга милли тәрбия бирүдә һәм телләр өйрәтүдә төрле эшчәнлек алымнарын, заманча технологияларын кулланып сөйләм аралашуын үстерү проекты кысаларында республика күләм семинар узды. Татарстан Республикасы җирлегендә яшәүче халыкларның туган телләрен саклау һәм үстерүдә юнәлдерелгән проектларны гамәлгә ашыруда балаларны туган телгә өйрәтүче тәрбиячеләр арасында республика конкурсының йомгаклау чарасын тәкъдим итәбез. Бу конкурста катнашып 50 000 сум грант тоттык. Бу акчаларны без бакчабызда милли тәрбия үстерү максатына тоттык. Чарада катнашучылар дидактик уеннар күргәзмәсе һәм күп функцияле уеннар, ковробук, лэпбук иҗат остаханәләре, ата-аналарның кул эшләре белән таныштылар. Шулай ук милли мәдәниятның төрле төсләре электрон музей проекты тәкъдим ителде. Уртанчылар төркеме башкаруында Абдулла Алишның койрыклар әсәре буенча музыкаль шәүлә театры күрсәтелде. Татарстан Республикасы җирлегендә яшәүче халыкларның туган телләрен саклау һәм үстерүгә юнәлдерелгән проектларны гамәлгә ашыруда балаларны туган телгә өйрәтүче тәрбиячеләр арасында узган республика конкурсының йомгаклау чарасы Печән базары бәйрәме белән тамамланды. Шушы балалар бакчасында күп милләтле балалар булганлыктан без һәр эшне балалар милли мәдәниятне торгызуда, аларны мәдәнияткә тартуда, балаларның бер-берсенә карата игътибарын, башка милләт вәкилләренә хөрмәт тәрбияләүне төп эш алымнары итеп алабыз. Килгән кунаклар әлеге семинарда иң актуаль темаларның берсе яктыртылуын билгеләп үттеләр. Милләт парвар халкының бүген иң зур бурчуы, иң зур сорауы менә шушы телнең югалуы, милләтнең югалуы, гореф-гадәтләрнең юкка чыгуы. Һәм инде кичкенәдән үк без балаларга гореф-гадәтләрне өйрәтеп килтәбез икән, әлбәттә безнең телебез югалмас дигән өметтә калабыз. Халкыбызның гореф-гадәтләре, йолалары аша яшь буынны тәрбияләү үтемле чараларның берсе. Үсеп килүче егет-кызлар үз халкының милли йолаларын, бәйрәмнәрен белергә бурычлы. Адилә Шакирова, Марат Сабирҗанов, Татарстан яңалыклары.